Хайырлы кеш, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы сезнең белән Рузил Мингалимов. Алга таба бүгенге төп темалар хакында. Бүгін чолыға Татарстан президенті Рустам Минниханов келді. Ул педуниверситет базасында яңа бассейн ачуда катнашты. Тантанада Лейсан Ханова булып кайтты. Бассейн ачылудан соң президент Конбир үзәгенә, аннан соң төзекләндерелгән ярышлы спорт комплексына юл тотты. Кешеләргә дәшләргә ирек бирмиләр, үзләре дә кар көрергә теләми. Коммуналчылар шәһәрдәшләрне хезмәттәшлек итәргә чакыра. Чоллыда дуңгыз гриппының беренче очрагы теркәлде. Табиблар нәрсә киңәш итә, хәбәрчебез белде. Улуларда кешеләр дә көч сынашты. Картодромда картин буенча шәһәр кубогына ярышлар узды. Бүген Чоллыда өр-яңа сәламәтләндерү спорт комплексы ачылды. Ул педагогия университеты каршында эшләячәк. 3 хатлы бинада өлкәннәр һәм балалар өчен бассейннар, тренажер һәм фитнес заллары урын алган. Комплекс төзелеше өчен барлыгы 186 миллион сум акча тотылды. H2O дип исемләнгән комплексны ачуда Татарстан президенты үзе катнашты. Рустам Минниханов тантанага буш кулы белән килмәгән иде. Ул комплекска 100 мең сумлык сертификат бүләк итте. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. Спорт сәламәтләндерү комплексына исемне студентлар үзләре уйлап тапкан. Ул H2O исемен йөртәчәк. Аны төзү өчен федераль бюджеттан 90, республикадан 65 миллион сум акча бирелде. 31 миллион сум исә вуз акчасы. Бүген комплексны тантаналы рәвештә Татарстан президенты үзе ачты. Барыгызга да монда килеп, йөзәргә, ял итәргә, чтобы вы имели возможность заниматься спортом. Все эти вопросы вот сегодня решены. 3 катлы бу бинада спорт белән шөгыльләнү өчен барлык шартлар да тудырылган. Озынлыгы 25 метрлы бассейн әлеге уңайлыкларның берсе. Бирдә президентны Татарстан җыелма командасы синхрон йөзүчеләре каршы алды. Бассейн төрле максатларда кулланыла алырлык. Этот великолепный бассейн. Бу искиткеч бассейнда спортчыларны күнегүләргә әзерләп булачак. Шулай ук биредә сәламәтләндерү чараларын да бик яхшы үткәреп була. Биредә балалар да, студентлар да шөгыльләнә ала, хәтта өлкәннәр дә. Менә бу бассейнда теләге булган балалар йөзәргә өйрәнә алачак. Аның озынлыгы 10 метр тирәсе, тирәнлеге исә 1 метрга якын. Инде бүген үк биредә шөгыльләр бара. Яңа комплекс ачылуга иң нык сөенүчеләр педуниверситет студентлары. Фитнес залында күп төрле заманча тренажерлар урын алган. Инде бүген үк булачак укытучыларның биредә күнекмәләре үтә. Без үзебезнең институт шөгыльләнә, икенче этажында анда булай яхшы түгел, шушының хәтлек яңа оборудованиелар юк безнең. Хәзерге шушында бөтен булган әйбер былай гына әйткәндә иң яхшыдыр дип уйлыйм. Президент көрәш бүлмәсендә дә булды. Бирдә Татарстан тэквондо командасы әгъзалары чыгыш ясады. Аларның күбесе вуз студентлары. Моңа кадәр алар көн саен шөгыльләнер өчен башка комплекска йөргә мәҗбүр булса, хәзер вузның үзендә үк барлык шартларда тудырылган. Без инде әлбәттә бу комплексның уку процессының дәвам итеп карыйбыз, чөнки монда студентлар үзләре практик үтәчәкләр. Балалар бүлмәсендә, тренажер залларында, бассейн эшләрендә. Дөрес комплексның ишекләре студентлар өчен генә түгел, шәһәрдәшләр өчен дә ачык булачак. H2O иртәнге сагат 7-дән кичке 10-га кадәр эшли. Лейсан Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Бассейн ачылудан соң президент Конбир үзәгендә булды. Биредә 2013-14 елларда зур төзекләндерү башкарылган иде. Хәзер үзәктә барысы да заманча. Биредә яңа технологиялар кулланылып эшлиләр. Рустам Миннихановны яңартылган бүлмәләр, лабораториялар белән таныштырдылар. Үзәкнең эшчәнлеге турында сөйләделәр. 43,5 миллион тотылды ремонтка, 62,5 миллион тотылды яңа оборудованиега. Bütün bizim 95% оборудование импортный США, Япония, Германия. Bir нәрсә белән дә уже зарубежный клиниклардан артка калмыйбыз. Моңа кадәр Чаллының Конбир үзәге 8 районга хезмәт күрсәтсә, 2016 елдан аларның саны тагын да арта. Бу елдан Алабуга халкы да Чаллының Конбир үзәгенә мөрәҗәгать итәчәк. Бүген көне буена көчле кар яуды. Шәһәр проспектларында 100 берәмлеккә якын кар чистарту техникасы эшләде. Юлчылар төнлә дә эшләячәк. Төп проспектларда машиналар һәм җәяүләр өзлексез хәрәкәт итсен өчен барлык шартларда тудырылган. Ә менә ишегаллар юлларыннан зарланучылар шактый. Тулырак хәбәрчебез материалында. 29-нчы комплекста кар чистарту техникасы иртәнге 7-дән бирле эшли. Шимбә көнне подъезд ишекләренә кар чистарту турында белдерү беркеткәннәр. Шуңа да карамастан шәһәрдәшләр машиналарын юлда калдырган. Бу безнең эшебездә төп киртә ди ишегалды җыештыручысы Любовь Пенькова.
подкидываем вручную. Карны көрәк белән чистартырга туры килә. Машина араларыннан да, подъезд ишек төпләреннән дә чистартып торабыз. Кисәтү ясасан ярамый, безне кыерсытып яман сүзләр әйтә башлыйлар. Тәрәзәдән карыйлар, әмма машиналарын күчереп куярга теләмиләр. Кешегә дә эшләргә ирек бирмиләр, үзләре дә кар көрәргә теләми. Үзәк проспектларда кар чистартучыларга автоинспекторлар һәм эвакуаторлар булыша. Комплекс эшләрендә исә машина йөртүчеләр белән ишек алды җыештыручылар үзләре генә көрәшә. Мондый хәл һәр ишек алдында диярлек. Это, конечно, за ночь навалило, столько снега во дворах не проедешь. Не 100% чисто, но в принципе пойдет. Пока ебет. Кирегә була, чыгарга була. Синоптиклар алдагы көннәрдә дә кар явачак, әле дә коммуналчылар шәһәрдәшләрдән юл чистартучыларга комачауламауны сорый. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Чоллыда дуңгыз гриппының беренче очрагы теркәлде. Табиблар нәрсә киңәш итә, хәбәрчебез белде. Улуларда кешеләрдә көч сынашты. Картодромда картин буенча шәһәр кубогына ярышлар узды. С 25 по 29 января в КДК КАМАЗ пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный. Галевскар Камал театры февральның 12-сеннән 16-сына кадәр Яршалла шәһәрендә гастрольләрдә. Энергетик мәдәният сараенда театрның иң популяр спектакльләре һәм премьералары. Билетларны Камал театры сайтында һәм кассаларда алырга ашыгыз. Телефон Чаллыда 70 1093 12+. Компания Лесдомстрой. Строим под ключ деревянные дома и коттеджи из оцилиндрованного бревна и бруса от 500 тысяч рублей, а также срубы под заказ. Телефон в Челнах 36 56 09. Не гадай, забирай! Корпорации «Центр» и «Селдом» бытовая электроника и мебель по ценам прошлого года. Только до конца января. Мотоцикл, снегоход, автомобиль могут стать твоими. Спеши получить купон участника акции в сети АЗС Наиком. И 30 января в прямом эфире телеканала Челны ТВ смотри розыгрыш ценных призов от АЗС Наиком. Яңалыклар чаралышын дәвам итәбез. Сезнең белән туры эфирда Рузин Мингалимов. Чоллыда дуңгыз гриппының бір очрагы теркәлде. Гомумән Татарстан буенча бу 3нче очрак. Әлеге вирус белән Казанда 2 кеше авырый. Аларның берсе бала. Өстәвенә бүген социаль челтәрләрдә һәм WhatsApp аша мәктәп укучылары һәм бакча балаларының ата-аналары төркемендә грипптан 39 кеше вафат булды дигән хәбәр таралды. Барысы турында тулырак хәбәрчебез сюжетында. Терапевтическое отделение больницы скорой медицинской помощи, которое на 40 коек, сейчас загружено на 73 койки. За последние 3 недели, нигде этой информации не будет, но она имеет место быть, 39 летальных исходов от так называемого птичьего, свиного гриппа. 4 штамма вируса гриппа, и 2 из которых очень-очень приближают жизнь к летальному исходу, так называемому. Интернет челтәрләре аша килгән әлеге хәбәр бик күпләрен куркуга калдырды. Тик ачыклавыбызча, Чаллыда мондый хәл булмаган. Кискен сулыш юллары һәм грипп белән авыру эпидемия бусагасының 34% тәшкил итә. Шәһәрдә дуңгыз гриппының бер очрагы теркәлде. Пациент 40 яшьлек Ират. Хәзер йогышлы авырулар хастаханәсендә дәвалану уза. Первый случай мы постояли. H1N1 штамплы беренче грипп очрагы теркәлде. Пациент уртача хәлдә, температурасы юк. Безнең хастаханәгә дәваланырга килүчеләрнең һәрберсенә анализ бирдертәбез һәм билгелибез. Казанда да, Чаллыда да дуңгыз гриппын йоктыручылар вакцина ясатмаган булган. В прошлом году поступление вакцины. Узган ел вакцина җәй ахырында ук кайтты, ягъни кешеләргә вакытында прививка ясатырга мөмкинлек бар иде. Өлкәннәр, балалар, хроник авырулы өлкәннәргә прививкалар ясатылды. Алар белән бюджет оешмалары шөгыльләнде. Авыруның төп белгеләре баш авырту, тән сызлау, температура күтәрелү, ютәл, тамак кыру, ангина, ринит, кысу, эч китү, сулыш кысылу. Бу вирус ютәл төшкерү аша йыга. При свином птичьем гриппе осложнение. Дуңгыз һәм кош гриппы организмның үзлегүенә үпкә шеше пневмонияга китерергә мөмкин. H1N1 гриппы вакытында гади грипп авыруындагы кебек авырыйсың, тик ул тагын да тирәнгәрәк китә. Саклану өчен табиблар чисталыкны сакларга киңәш итә. Кулларны еш юарга, күп сыйыклык эчәргә, ши ашлар ашамаска кирәк. Кеше күп тупланган урыннардан читтәрәк булу, ачык һавада күбрәк йөрү, физик күнегүләр белән шөгыльләнү профилактик чараларның иң нәтиҗәлесе ди табиблар. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, яңалыклар.
Шолды эшсезлер ретінде 2600 кіші. Мәшғүрлік үзегінде әлігі сонны кемету үшін ярминкелер икенші білім беру курслары уздырылған. Ел дөмінде 30-дан артық ярминке өткен. Олар ярдәмінде міңге яқын шәһәрдәшебез эш урын тапқан. Предприятиелерде инвестицион проектлар ғамәлге ашырылу сәбәпле хезмәткәрләргә логистика белгече, линияләрдә төзәтүче, эретеп ябыштыручы һөнәрләрен үзләштергәннәр. Декрет ялында утыручылар өчен дә өстәмә белем алу мөмкинлеге тудырылган. Шоллының мәшғүрлік үзәге узган елны республика буенча беренче урын алды. Моңа шәһәрдәшләрне эш белән тәэмин итү буенча алып барган программалар һәм аларның нәтиҗәле булуында йогынты ясаган. Уровень безработицы на 1 января текущего года. Беренче гыйнварга эшсезлек дәрәҗәсе 0,98% тәшкил итә. Эшсезләр саны 2600. Төрле чаралар ярдәмендә оешмаларда күпләп кыскартулар булмый калды. Кайбер предприятиеләрдә тулы булмаган эш режимыннан баш тарттылар. Шәһәр мэры эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә агымдагы елда да барлык социаль программаларны дәвам итү бурычын йөкләде. Быел инвалидларны эшкә урнаштыруга зур игътибар биреләчәк. Наил Магдиев эшсезлек булмасын өчен оешмаларга күбрәк заказлар алырга кушты. Это касается и крупного бизнеса. Бу кече бизнеска да, эре бизнеска да заказларга да кагыла. Муниципаль заказларда катнашырга кирәк. Без бу хакта күптән түгел генә сөйләшкән идек. Оешмаларның заказларда катнашмауына кешеләр язмышы бәйләнгән. 2015 ел мәгълүматлары буенча шәһәрдә аерылучылар саны 10%-ка кимегән. Туучылар саны үлүчеләргә караганда күбрәк. Шәһәрдәшләр саны 4000-гә арткан. Бу хакта ЗАГС идарәсе башлыгы эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә хисап тотты. Үлемгә китергән сәбәпләр арасында беренче урында йөрәк кан тамырлары авырулары, икенче урында яман шеш. 500-дән артык пар аерылырга гариза язган. Алар белән белгечләр аралашканнан соң 76 гаиләне саклап калуга ирешкәннәр. 2015 елда гаиләләрен теркәүче парлар саны кимегән. Республика президенты Дәүләт Советы утырышында гаиләләрне саклап калу бурычын билгеләгән иде. Аның киңәшмәдә ЗАГС идарәсе башлыгы цитата итеп китерде. Гаилә кешенең таяныр ноктасы. Һәркем өчен дә кадерле урын. Ул беренче чиратта кешене шәхес буларак формалаштыра, рухи һәм әхлакый тәрбия бирә. Иң матур гореф-гадәтләрне сакларга һәм үстерергә ярдәм итә, диде ул. 18-ннән 19 гыйнварга каршы төндә христианнар крещение бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Борынгыдан килгән ышану буенча бу көнне барлык сулыклардагы су, изге һәм ул барлык авырулардан да сауыктыра ала. Шолда су куйну өчен 4 урын билгеләнде. Алар Мәләкәс елгасында, Боровецкий шишмәсендә, Суровка поселогында һәм Дубки ял итү базасы янында урнашкан. Бүген шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре Серафим Саровский храмы каршындагы бәкене әзерләде. Биредә икенче ел рәттән металлдан эшләнелгән күпел файдаланыла. Куйын урыннары янында коткаручылар, табиблар, полиция хезмәткәрләре кизү торачак. Можно купаться. Икешәрләп тә балалар белән дә кыйнырга мөмкин. Куркыныч түгел, территория киртәләп алынган. Һәрбер кешегә бау бәйлисе түгел. Бүген Шолда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә кандидатларны билгеләделәр. Шәһәребезнең язучылар берлеге Актаныштан алып Түбән Камага кадәр шәһәр районнарны да үз иченә ала. Аның составында 41 язучы һәм шагыйрь исәпләнә. Алар арасыннан дәүләт бүләгенә кандидат буларак татар халкының күренекле сәясәтчесе, язучы Фәүзия Байрамова тәкъдим ителде. Бүгенгә Тукай премиясе 500 мең сумны тәшкил итә. Әлеге исемгә милли әдәбият, мәдәният һәм сәнгать өлкәсенә зур өлеш кертүчеләр дәгъва итә. Җиңүчеләр елдагыча 26 апрельдә шагыйрьнең туган көнендә игълан ителәчәк. Дакар 2016 раллиендә КамАЗ-мастерның быел нибары бер экипажы подиумга күтәрелде. Айрат Мәрдиев узышларның көмеш призеры. Беренчелек исә Жерар Дерой экипажында. 35 яшьлек Голландия спортчысы өчен бу Дакарда икенче тапкыр җиңү. Өченче урында Аргентина Ла Федерика Вильягра. Ну вот Дакар и закончился, да, вроде недавно только стартовал. Дакар түгәлләнде дә, 2 атна сизелми дә узып китте. Уңышлы чыгыш ясавыбыз белән горурланам. Барысы да безнең экипаж өчен яхшы булды. Дөрес, командабызның башка спортчылары подиумга барып җитә алмады. Алар өчен көчле бар. Тик Жерар быел бик яхшы әзерлекле иде. Ралли нәтиҗәләре буенча Эдуард Николаев 7-нче, Андрей Каргинов 14-нче һәм Дмитрий Сотников 15-нче урында. Команданы чәршәмбе 20 гыйнварда Бигеш аэропортында тантаналы каршы алачаклар. Надо отдать уважение. Көндәшләребезгә Ивека командасына дөрес бәя бирергә кирәк. Алар чыннан да бик әзерлекле иде. Узышны яхшы үттеләр. Безнең икенче урын. Без подиумда якын киләчәктә үзебезгә титулны кабат күтәрәчәкбезгә өметләнәбез.
Шолда ММА қатнаш суғыш түрлері бойынша екінші шәһәр чемпионаты озды. Аны Алтын Орда клубы ұйыштырды. Турнирда түрлі күреш вәкилләрінің ең күчлілері қатнашты. Олар арасында кикбоксинг, муай-тай, бокс, карате, тэквондо белән шөгыльләнүчеләр бар. Педагогия университетінің спорт залы бинасында шәһәрнең 12 клубыннан 40 спортчы көч сынашты. Узган ел белән чагыштырганда катнашучылар составы тулысы белән диярлек үзгәргән. Яшьләр арасында чемпион дәрәҗәсен Динар Марасов яулады. Спортчы шәһәр чемпионатында беренче тапкыр катнашты, шундук уңышка да иреште. Ярышларда үз көчләрен ММА буенча республика чемпионы Ришат Харисов һәм Муай-тай буенча Азия чемпионы Осман Юлдашевлар да сынады. Алар үзләренең чемпион дәрәҗәсен тагын бер кат исбатлады. Көндәшләре Айрат Сафин һәм Эдуард Хаҗиәхмәтовка бер мөмкинлек тә калдырмадылар. Ике көрәштә нокаут белән тәмамланды. Ришат Харисовтан айырмалы буларак Осман шәһәр чемпионы исеменә бу ел гына лаек булды. Узган ел ул икенче урын алган иде. Готовились, старались. Тырышып әзерләндек. Тренерларга рәхмәт. Алар безгә үсергә ярдәм итә. Җанатарларга да рәхмәт. Ярышлар беткәч көндәшеннән килеп гафу үтендем. Бездә шулай гафу сорау гадәте бар. Узган ел ММА буенча шәһәр чемпионаты үткәннән соң спортның әлеге төре белән кызыксынучылар саны арткан. Алар арасында хатын-кызлар да бар. Есть такая вероятность проведения. Алтын Урда турнирында бер яки ике көрәшне кызларга багышларга уйлыйбыз. Әлегә кандидатлар бар. Алар хатын-кызлар арасында ярышлар уздырылса катнашырга әзер. Катнаш сугыш төрләрен бокс, самбо, дзюдо, көрәш һәм башка спорт юнәлешләре кушылмасы дип атарга мөмкин. Ярышларга катнашучылар да шул төрләрдән килә. Әлеге турнирның популярлыгы арта бара. ММА шәһәргә тагын 11 чемпион бүләк итте. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Яңгырлар. Картодромда картин буенча шәһәр кубогына ярышлар узды. Биредә чаллы спортчылар гына түгел, Түбән Кама, Алабуга, Ижаудан килгән кунаклар да катнашты. Трассада оллар да, кешеләр дә көч сынашты. Иң элек улыларга старт бирелде. Шиплы тәгәрмәчле транспорт белән алар карны көпшәкләндерде. Бу ярышның кичкенә катнашучыларына йөрергә җайлы булсын өчен эшләнә. Кайберәүләр картларда 3 яшьтән үк йөри. Орыннарында кызлар да бар. Когда я в каске в своей форме, меня очень путают с мальчиком. У меня есть подружки, и они тоже хотят заниматься картингом. Мне завидуют. Андрей Каргинов Дакарда Африканың эссе шүлләрендә ярышса, аның улы картодром трассасында көчен сыный. Ул биредә бабасы белән. Сын вырос. Вот, теперь внук здесь. Улым үсте инде, хәзер оныгымны бирегә йөртәм. Бу безнең икенче өебез кебек. Бирдә катнашу оныгыма КамАЗ мастер командасына эләгү өчен юллама дисәң дә ялгыш булмас. Ул былтыр республика чемпионатында 3нче килде. Трасса бузлы юлны хәтерләтә. Аны узышлар өчен махсус су сибеп катыралар. Мы рады, что у нас 50... Салкын булуына да карамастан 51 кеше катнаша. Без моңа бик шат. Җиңүчеләр киләчәктә КамАЗ мастер командасы составына кертелерләр дип уйлыйм. Киләсе кышкы ярышларга да озак калмады. Ул февраль аенда шул ук картодромда булачак. Фәридә Сабирҗанова, Римма Алексеева, Ленар Султанов, Яңалыклар. Редакциябезнең кайнар элемтә телефоны 51-31-31. Шалтыратыгыз, килеп җитәрбез, төшеребез һәм күрсәтербез. Дүшәмбе менә шундый яңалыкларга бай булды. Мин Рузил Минганевс белән саубуллашам. Киләсе очрашларга кадәр.